Hürmetli bizden video karşılar men başta urus tilinde alıp bargan edeyim. Halk ara münasebetler hakkında söylegan edeyim. Mine bizden Kurşu'da iska düştü de Vali Kudinov degan ani merhum aytadır edi. Bizden bir 39 yılga apam bir toğan şulda söyledi. Bizden anide 11 bala taptı da ani merhum özü 10 bala isen kaldı. Şunun tigi özü yürəgi ni порог сердца degan урысча айтмышлы булган. Шуңа күрә ул гел ни ширлидер, шуңа күрә тиге арт якта торган урыслар кайсы йортлары бар, шул Вали Кудинов ул ни җәтим үскән, шуңа күрә әнине якын күрәдер, әни дә аның тиге марҗа дип карап тормыйдыр, якын күрәдер, үзен кызы шикелле. Шуны әйтәсе килә, ул безгә килеп гел ни урыс вариантына онткан мәйтергә алар шул ди быкырдыкта ди балалар белән шул утырып ашыйдыр ди. Ну җәтим үскән, җылылык күрмәгән ана җылылыгын күрмәгән инде. Шуңа күрә шатланып балалар арасында утырып ашап нитәдер, минем кызым шикелле булган шулай ди. Ул шунасын инде татарча өйрәнеп безгә килеп гел туганы әнинең туган кызы шикелле шулай әнигә тыелып шул килеп гел ярдәм итеп торган. Шуны дәсеп килә безнең якта менә бер кайчанда булмады, ни күренмәде менә ызгышлар тиге милли ызгышлар булмады, күренмәде. Чөнки безнең якта гел татулык булды. Анда менә булса да татар белән ничектер ызгышадыр, бүтән милләтләр арасында булмыйдыр, чөнки алар аңлыйдыр, менә без имеш төрле милләт, без милләтебезгә, милләт вәкилләребезгә гаип ягасым килми, шуңа күрә алар инде тырышалар үз ни бүтән милләт кешеләр белән бик мөнәсәбәтне бузмаска. Шуны әйтәсем килә, Күршедә шул Бадиковлар торган, алар шуны әйтәсем килә, борыннан алар безнең дуслык булды, чөнки сугыш вакытында теге дядя Паня ул мәрхүм рөхшат булсын, ни сугышта аяксыз кайтканда шул Запорожец машинасы буладыр, безне йөртәдер. Шунда әйтәсем килә, ул теге ни председатель совета булып эшләгәндә, шуңа күрә кызына теге Нюрага куша икән. Менә күршеләргә теге безнең татарлар күршебез бар, шул безне әйтә инде. Шуларга кертеп бир әле, ипи дип теге яшереп ипине кертеп биргән, шул әйтәсем килә. Шул менә шул хакта нәрсә әйтәсем килә. Авыр чакта кешеләр аңлыйлар, теге мәсәлән карап мәсәлән диңгездә була бит, теге бик җил көчле куркыныч астында һәр кайсылар шунда дуслашып, ничек татулашып яшиләр. Шуны әйтәсем килә, авыр чакта безнең татар читендә авылның тату яшәгәннәр, шуны әйтәсем килә. Ул менә авыр вакытларда шул вакытта ничектер бер-берсен аңлап, урыслар да имеш безнең кереп ул менә киләдер, әни безнең теге татар авылы чите Леневскийда тегендә дә Зубачи татар авылында үскәч урыс телен белмичә, шуңа күрә әйтәсем килә, ул Покровка авылына килгәч, кияүгә чыккач, шунда күп аңламыйдыр, белмидер. Шуңа күрә ул теге күрше тетя Маша ан белән татарча тырышадыр сөйләшергә. Шунсы инде мактау мизгел дип әйтәсем килә. Ул дини кеше инде үзләренчә аларның шул теге иконасы да бар, пишмакта уты да янып торадыр, инде шыгы лампасы белән нәрсә лампада диләр инде. Шунда карамастан теге бездә аш узыртлар, монда аш диләр, бездә садака диләр, биш бармакка чакыралар, шунда Коран укыталар. Шуны чакыралар күршеләрне. Алар килеп теге дуга кылганда кулларын күтәреп утыралар. Шуны әйтәсем килә. Безнең Пали кыдагый да бар, ул әгәр дә булса шул янында бүтән керәшеннәр, ул алар янында бик нитмидер, кулын күтәрмидер, менә алар булмаса кулын күтәрә, бу православный кешеләр булса да, алар икәүгә кулын күтәреп, шул ашта садакада шулай мусулманча дип утыралар. Шуны әйтәсем килә. Инде мин анда урыс вариантына сөйләгән, мин Сол Илец, ягъни Төстебә шәһәренә кайтып килгәндә, Забильный авылда төште, бер мин таныштым, ярым чуваш, ярым марҗа, инде урыс дисә дә була, милләтеннән шул имеш налогыйда эшләгән. Сөйләштек тә, мин әйтәм, кайда торасың? Ул әйтә, шунда. Шунасын бер вакытта бардым да авылына, аларга барып кунак иттеләр, алар яхшы гына шулай апасының шунасын миңа сөйләде. Мин ди, сездә бит анда кияүдә булдым, сезнең авылда ди. Мен әйтәм, кем? Бадиковларда шул теге дядя Паня, тетя Маша, касын малайына ул кияүгә чыккан булган. Безне вакытында ди, соңдан аерышкан инде. Миңа сөйлидер, мине ди мунчага йөрткәннәр, бер татарларга керткәннәр, бәлки сезнең йортыгыз булган. Мин уйлап тордым,
анда күршедә казак, шунасын татар, әбине апа торадыр, Марҗия апа нарда мунча булмаган ни. Мен әйтәм, шул күз алдында китерсә, шул Бадиковлар белән безнең әни, әти дуслар булдылар, якын дуслар, шуңа күрә бәлки шул безнең өйгә кертеп мунча керткәннәр ди шуны. Мин шул исемдә иде, белмим ди кем икән ди. Шуңа күрә үзенчә күрә инде ул ни рәхмәтен белдерде, ашатты, кунак итте инде шул. Тагы мин сөйләдем урыс вариантына, менә мәсәлән әйтәм, әйтәләр, матти ул меш сүгенү монгол татарлардан калган, мен әйтәм, ялган ул, юкны букны сөйлиләр инде. Инде әйтәсем килә, менә татар сүзләре каян килгән урыс телендә, чөнки алар купецлар, теге сәүдәгәрләр, алар ди татар сәүдәгәрләр белән эш алып барганда, татар сәүдәгәрләре тырышмаганнар урыс телен өйрәнергә. Шуңа күрә урыслар мәҗбүри өйрәнгәннәр татарча. Әнә теге Александр Николаевич Островский аның язу ниләре бар, хикәяләр буенча алыгыз, мәсәлән, ни пьесалар, ни кино төшергән Женитьба Бальзаминова, анда имеш урыс ни сәүдәгәре әйтә, по-татарски yok, по-русски нет ди. Инде шунда теге Матрёна имеш әйтә, что ты татарин что ли, на двух жениться ди. Бик күп белгәннәр алар татар сүзләрен, шуңа күрә әйтәсем килә, ул татар телен шулай алар яттан инде өйрәнгәннәр дә, шул күбесе белгәннәр татар телен. Тагы әйтәсем килә, төстүбәдә шунда игълан итәләр, кагаз столбаларда, мин балачакта исемдә шунда барганда саталар, мәсәлән, сыермы, нәрсәме суйып, шунда игълан итәләр, урысча язалар, резал мусульманин дип. Шуны әйтәсем килә, ул имеш татарлар, казаклар алмас дип булай, шуңа күрә мусулман кешене чакыртып, шулай малны чалган инде мусулман, шуңа күрә алар куркмыйча сатканнар да, мусулманнар шул килеп алган инде, шул минемчә, чөнки урыс үзе сатса язмас, татар мусулман, казак ничек нитә, юк, үзен әйтер, менә мусулман, алар бит беләләр, кайсы йортта, нинди урамда татар, чөнки Ташкент районында күбесенчә татар яшидер, шуны әйтәсем килә, резал мусульманин дип, шуңа күрә инде хәләл дип, татарлар, казаклар килеп шунардан алып йөргәннәр инде шул кешедән, урыстан мусулман чалгач инде. Инде ахырында әйтәсем килә, шунда әйттем инде, менә мен әйтәм, бик рәхмәтле мин шул кешеләргә, алар вакытын белән уйлап, менә вакытым уза инде бушка дип уйламыйлар, әйтмиләр, шул безнең видеоларны карыйлар, чөнки безнең видео кешенең күңел ачырга кызык нәрсәләр мызык түгел, менә тәрбия ягыннан тырышабыз без тирәнле мәгънәле булсын дип, кешегә тормышында кирәк булыр дип, ул халык дипломатиясе һәр чакта да кирәк. Син авыр чакта булганда Аллаһ Тәгалә җибәрә, ул карап тормый, нинди милләт кешесе сиңа ярдәм итә шул көтмәгән җирдә. Безнең вакытында без әни мәрхүм үткән кешеләрне кунак итәдер, бик тә казакларны, без аны әйтәм, әллә туганнармы, без Казакстанда бит апам тора, шул казак ягыннан, шул Казакстанда туганнар бармы дип, ул белмәгән кешеләр, казаклар бездә кунып китә икән. Шуңа күрә мин бер вакытта әни мәрхүм әйтә, менә балам ди, бар әле мастерскойга ди, аларга ди бер деталь абыйың ясап бирсен әле ди, токар ди. Әйтәм, әни алар туганмы, безгә юк ди, әнигә аларны йоклатасың, кунак итәсең, тагы инде деталь бушка. Балам ди, менә монда ди, мин аларга кунак итәм ди, минем балаларымны ди таралган ди бөтен җирдә ди, бүтән кешеләр, әллә инде милләт кешеләре, дин бүтән кешеләре, әхилләре, алар ди минем балаларымны үзем туган балалар шикелле кабул итәләр. Шуны әйтәсем килә, әни мәрхүм дөрес әйткән, урысча әйтмешли, как воду глядела. Мин кайсы төбәкләрдә булмасам да, хатта гагаузлар, Молдовада православный халык кабул итәләр, кунак итәләр. Кая барсаң, мәсәлән, шунда каршы алып кунак итеп торалар. Бәлки менә шуты һавада, не космический урысча әйтмешли, шундый в космическом пространстве, гафу итегез урысча, анда бәлки шул бер энергетика бармы, яхшылык кеше эшләсә, тикеш милләтен, динен карамастан үзенә кайта микән, шул әйтәсем килә, ул бәлки шул хактыр шундый сүзләр. Шуңа әйтәсем килә, рәхмәт сезнең игътибарыгыз өчен. Киләчәктә дә әгәр сез кызыксынсагыз, миңа шулай карасагыз да, мин ичмасам белеп торырмын. Тагы да кызыкрак бер, күңеллерәк бер шундый бернә инде файдалы тормышта киңәшле шундый видеолар ясарга тырышырмын. Шул сездән генә тора, сезнең ярдәмегез, сез караулар миңа ярдәм китерә.
Мин дә сезгә файдалы булармын дип ышанамын. Рәхмәт, игътибарыгыз өчен. Исән-сау, бәхетле яшәгез.